Киңәшмәнең практик өлеше җәмгыятьнең Иске Күктау авылында урнашкан нәселле маллар асралучы заманча комплексларны караудан башланды. Әйткәндәй, җәмгыять районда тулы куәткә эшләүче һәм сөт җитештерүче иң эре предприятиеләрнең берсе санала. Бүгенге көндә хуҗалыкта 4000-нән артык баш мал асрала. Шуларның 1339 башы савым сыеры. Көндәлек дәүләткә 40 тонна сөт сатыла. Сөтнең мул булуы малларга рационны дөрес һәм сыйфатлы итеп төзүдән тора. Моның өчен җәмгыятьтә агымдагы елда азык әзерләү үзәге төзелгән. Әлеге үзәк хуҗалыкка югары савым алырга мөмкинлек бирә. Кармасех теге ништа бөтене безнең дә элекке без кармасех дигәч күпләребез иске теге коммунистлар дәврендәге кармасехлар башак пешерә торганнарны күз алдыбызга китерәбез бөтендәге. Без теге Европаларда күрештиреп, олырак фермаларда основномыз нейдән өйрәндек инде Татарстаннан бардык, изучение итештереп карадык. Кармасехсыз булмай дигән нигә килеп туктайбыз, потому что менә безнең Күктау фирмасы аста привезен содержание аны ашата шушы кармасех и комплекста ашата. Комплекста бүген 26 литрдан алып 29 литрга якын сөт савалар уйнап тора алганда көн сайын соткада күрәсезләр уйный. Булай участка бар безнең Кыргызда Исанбайда бар фермалар, алар бүген савалар 19 литр сыер башына. Булар савалар безнең Күктауның привезен содержаниесе бүген 23-24 литр сава сөт күтәрелде. Шушы кармасехтан башлап. Киңәшмәдә катнашучылар зур кызыксыну белән үзәктәге мал азыгы әзерләү процессын карадылар. Һәр төркем малга аерым рацион төзелә. С помощью кармацеха мы каждой группе индивидуально делаем рацион. Каждая корова получает свое, то, что ей полагается. Һәр высокоудольный, среднеудольнylарга, малатнякларга, случного периода телкаларга, һәрберсенә аерым бирелә. Онда задается, в компьютере есть программы. Каждая программа оператор задает трактористу, и тракторист уже һәрбер миксера купмай нәмәгә кирәк. Хәзер күрсәтербез, саларлар. Крутится около 20 минут, что вся масса превратилась в однородную массу. Она там измельчается. До измельчается. До измельчается. Все перемешалось. Потом ложится в миксер. И миксер тоже дальше мешает до пункта назначения. И на хорасаз, как фарш получается все это. Аннары киңәшмәдәгеләр маллар асралучы торакларда булып, эшләр торышы белән якыннан танышты. Биредә малларга тиешле тәрбия бирелү күренеп тора. Маллар көр, тук, алларында су, мул итеп азык, утарларда рулоннары белән саламнар салынган. Бар җирдә чисталык, тәртип булуы, җитәкчеләрнең дөрес юнәлештә эш алып баруы, ә инде биредә эшләүчеләрне үз эшләренә намуслы каравы куандырды, әлбәттә. Мәдәният йортында дәвам итте. Монда малчылык тармагы өчен төрле хезмәтләр күрсәтүче җәмгыять вәкилләре чыгыш ясады. Арытаба тармакта елның 11 ае эчендә ирешелгән нәтиҗәләр тикшерелде. Гомум саннарга килгәндә, район предприятиеләре тарафыннан бүгенгә 100 тонна сөт җитештерелгән. 7000 баш савым сыеры салган һәр сыердан тәүлегенә уртача 15 килограмм алына дигән сүз. Район башлыгы билгеләүенчә, узган ел белән чагыштырганда күрсәткечләр югарырак. Әмма сөт җитештерү авыл хуҗалыгында бердән-бер табыш чыганагы икәнлеген онытмый. Терлекчелектә конкрет эш оештырырга, малларны ашатуга, аеруча сөтне арттыру өчен өстәмәләр кушып ашатуга ныклы игътибар бирергә чакырды. Айгөл Мулаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.